Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Табут шушы авылда укыдым. 4 класс бетердим. Аннан 4 класс бетергәч, колхозда эшләдем инде. Армияга киткәнче менә. Аны шакырмагач, военкоматта үзем бардым инде, бетләр барды. Хәзер нидән как раз 44-нче елны минем абзыйда үлде армияда. Итеп сугышта менә Латвияда үлде булса кирәк ул. 44-нче елны. 38-нче елны ул ни киткән армиягә. Шуннан армиядан сразу нигә китте сугышка. Ул аның үле хәбәрен алгачтан мин дә киттем инде. Сугыш башлаганда без башыда сабан сөрәдек. Шуннан армияга алдылар безне инде. Алтынга алып киттеләр безне моннан. Алтында күп тормадык, 2 сутка гына тордык та безне алып җибәрделәр нигә? Москвага. Москвада пересечение пунктка. Шуннан безне җибәрделәр нигә? Училищега, город Поправка. Кыш көнедә төш. Кыш буена шунда тоттылар безне. Суык. Минут ничәсе? 338-нче полк. Нидә? Менә бу Украинадан киттек. Төш нидән Москвадан Украина аркылы ибарлар безне Венгриягә, Венгриядан чыктык та Будапешттан безне сразу килеп талдылар нидән. Килеп инде полктан. Аннан кире беренче көнлек дигәндәй эләктек без анда. Артпатан батарей шулар карында булды инде. Артпатан кыйбыра башлар, Алла сакласын анда. Безне барып туктадык та сразу безне заражать булганда. Наводчик анда приказ көтеп кенә тора. Без артка йөгердек, бер 20-30 метр йөгереп ятасың. Аткан чакта. Аты бик катының тавышы. Яна Үзбекстанда теге шаккатып торабыз инде. Аның бул хатлы гөбләве. Без тиз генә килеп утырдык та сразу машинабызның нитә кире китә инде. Артиллерия калашында аларның машина юк. Монда кире чыгып, яңадан заража иттек машинаны, яңадан китәбез. Бер генә yerдә булмадык инде. Без приказ битендә солдатны мәкәй. Бу дисә күтәрәдә, шулай только снаряд договор булды. Снаряд 50 килограмм, снаряд почти 48 кило, 900 грамм бер снаряд менә. 2 кеше заража итә инде. Румыниядә үттек. Шул кайда кирәк шунда приказ биреп аттыралар. Румыниядә үттек, Венгриядә үттек. Шуннан Австриягә барып иттек хәзер. Австриядә Карпат тауын төшеп киттек инде шул үзебезнең хатлан барабыз. Без машина астында фикербезне. Карпат тауларын төшеп, шуннан Австриядән ничә баш куласына Венага бер 30-40 чакрым читтән безне бер туктаттылар. Бер хуторда туктадык. Бер шулай нинди орман буе төнне килеп шатар киләләр. Без хәзер нидә патрульдә йөрибез инде мобай. Соклап шунда. Тегеләр килеп чыкты, 3 разведчиклар безнекеләр килеп чыкты яктан. Сак булыгыз, даимара немесләр ерак түгел монда диләр хәзер булар. Хәзер небездә ниттәгендә буларны тотып алып кырып штабка үстәп инде хәзер буларны. Штабта уже бездә чыгармадылар, буларны сөйләндереп бетерделәр дә, аннан булар үзләренең юлына ибәрделәр буларны. Икенче көнне иртән тордык, бер төрдә приказ җыгал безгә. Моннан тагын берне кундырдылар монда. Тегеннән безнең каршыга килгәннәр ниләр? Американецлар. Солдатлар. Икенче скуш нине фронташканнар итенделәр. Моннан 3нче көнне шул турында командир дивизиона, майор, аларның үзләренең машинасы бар. Менә китте нигә чыгып. Ни бар, менә кара. Австриянең баш каласы. Кайтты сәгать 2-ләр тирәсендә, тегендә йөреп.
Менә ул әйтте инде, безнең җыйбалда тиз генә егетләр сугыш беткән, нигә Германия капитуляцияләнгән ди инде безгә. Анда нәмәкә уйлый? Анда уйларга вакыт юк. Төлке алга барга. Ну, иң истә калган ана шул инде беренче марта атлардан да. Анда даже минем командир орудияның эте дә бар, эте дә чыгып киткән нидән сикереп. Кирәгән. Ул тавышка ул нигә куркып? Әйе. Шул аның не бүтән шанда истә калырлык нәмәкәй бар. Ул хәтле пленгә барып кермәдек. Безнең нигә бомбеж булды, уже эләкмәдек инде без ничәсе эләкмәдек. Ул артиллерия дигәндәй бу миномет ничәсе бик сирәк эләкте анда. Ул атып та бетерә, бурылып та китә. Менә Украинада чакта безне иберләр командировкага 2 малайны. Әйе. Менә без анда уже килгәчтән нигә полковой школага эләккән идек. Без кайтуга полк юк. Кайттык та безне сразу мине нигә бер нигә иберләр пересидә пунктка Венециягә. Тегеләрне тагын икенче җиргә иберләрне тиз генә безне оформить иттеләр. Полкта бер генә начальник штабы гына утыра шунда. Менә барсын да таратып бетергәннәр. Әйе. Безнең орудие ниләр дә юк, машиналар да юк, орудиялар да юк. Аларны озатканнар куялар. Болай ни бергә эшләгән дигәндәй бергә йөргән Рашидтагы ниләр бар иде соң. Анда ни бар да уллар. Мин барганда менә бар да ниләр менә. Востоктан килгәннәр ялар бар да ниләр. Әйе. Морскоттан. Немецкая пехоталар. Бар да уллар. 21-20 ниләр картлары бар да безнең килгәнгә. Нигә инәйгә язалар инде монда минем инәйгә инде кеше юк инде бер ятты. Ну, анда теге сугыштан кайткач ничек каршы алсын? Вакыт правлары инде бар да. Шатланып, исән кайткач. Әйе. Менә агай минем үлде, менә аны каршы алып булма бит дигән кеше. Сез исән кайткач. Минем бүтән туган тома, югы дигәндә менә шул 2 туган балалар бар иде. Апалар. Аларның да әтәләре сугышта үлгән инде. Аны әйтергә кирәк, менә хәзер армиягә бармаенча йөриләр. Качып мазар итеп менә ана шу бураны качып интегеп йөрмәсеннәр иде. Барып хезмәт итсеннәр. Аның армиягә бармаган нәйнә ул кешене бик кызлар да бик яратмай. Бу әйтеп киләсәк булган менә сугыш чыкмасын. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.